Kullarına записка gılatıp тұрып, объяснять еткенler инде, bir-birsine нәрсе әйтәселәре килгәнне. Иң беренче Газиз Айдаровский башлagан инде, аларга яза. Бездә бер одно дело делаем, бер эш эшлибез, без бергә булырга тиеш, бергә гомер итәргә тиеш. Тегесе отвечает, что бәлки мин уйнаган вакытта, халык аплодировать иткән вакытта гына уегызга кергән микән, серьезно микән ул сезнең ниләрегез, уйларыгыз. Ул отвечать итәр, что ул совершенно серьезно.